Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, Яңа гасыр каналында Кым сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы танылган шагыйрь, журналист, радио алып баручы, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Шәмсия Җиһангирова. Шәмсия ханым, исәнмесез? Исәнмесез, Данил әфәнди, исәнмесез, телевизор караучы кадерле дуслар, бигрәк тә Кым сәгатен яратып караучылар. Рәхмәт. Шәмсия ханым, мин сезне бер карасам, беләм дә кебек. Бер карасам, белмим дә кебек. Беләм, чөнки сез бик популяр җырлар авторы. Сез радио тапшыруларның алып баручысы һәм мөхәррире. Икенче яктан белмим кебек, чөнки менә булар гына беләм дип әйтергә җирлек бирә микән әле миңа. Җыр бар бит әле, Габделфәт җырлый аны. Танышта син, түгелдә син, кем соң син дип. Шуны менә бу сорауны сезгә иң беренче бирәсем килә. Кем ул Шәмсия Җиһангирова? Мин әле кайчак үземне дә үзем белеп бетермим. Миңа инде әйтәләр, сез менә тормышта бер төрле, иҗатта икенче төрле дип, ул никадәр икенче төрледер. Ләкин адәм баласы шул кадәр серле зат бит ул. Аны әгәр дә беләм дип әйтсәң, гәрчә әле үзеңне беләм дип әйтсәң дә, мөгаен хата була торгандыр. Мин менә шулай тыйнак кына, сабыр гына, үземнең эшемне үземә кушылган вазифаларны намус белән үтәп, һәм күңел кушканга гына иҗат итеп ятучы бер бәндәдер дип уйлыйм үземне. Әгәр шушы җавап инде сезне канәгатьләндерсә. Һәркем үзенең балачагын менә шулай сагынып искә ала торгандыр ул. Балачагы нинди генә авыр елларга туры килүчеләр дә ул елларын менә якты хатирәләр белән күңелендә яңарта, һәм сезнең дә шулайдыр дип уйлыйм. Шул вакытта балачактан ниндидер күңелгә тигән, үпкәләгән, юшкын калган вакытларда булмый калмыйдыр. Мәсәлән, сезнең балачакка килсәк, сезнең күңелегезне үртәгән дип әйтик, инде ул чорда балачакта ике нәрсә булган. Беренчесе аның исеме Шәмсия, икенчесе кушаматыгыз шагыйрь. Менә әлеге исемнәргә сезнең тарафтан кайчан менә хөрмәт уянды дип әйтик. Сез мине белмисез дип әйтеп булмый, әле улай булгаштыр. Ул инде бәлиғ булгач, Казанга килгәч, һәм мине кемнәрдер танып, әйтик, безнең инде моңа кадәр исемнәре зур дәрәҗәләргә ирешкән шагыйрьләребез танып, син бит инде шын шагыйрь дип минем шигырьләрдән кайбер юлларны китереп әйтә башлагач, мин чыннан да әле хәзер дә мин үземне бик шагыйрь дип әйтергә тарсынам, уңайсызланам, чөнки аны халык әйтергә тиеш, аны кешеләр әйтергә тиеш. Мин шагыйрь дип күкрәк киереп әйтергә базмыйм. Әмма менә шул шагыйрь дигән кушаматны мин бала вакытта гомумән аңламый идем. Аны теге шагыйрь кайта дигән, чөнки мин гел такмаклап йөри идем. Бүтән нәрсәне як-якка караганда кыш мул, җәй мул, мин гел шигырь белән сөйләп йөри идем. Безнең авылда тагын бер кеше бар иде, Гайнел Гыйлем дигән. Гел шигырь белән сөйли торган. Мин инде бер үзем генә булмагандыр димән. Бәлкем ул безнең авылның суыннан да булгандыр инде. Шулайдыр. Шәмсия дигән исемне миңа әнкәем гел тынычландыра килде. Син үзеңнең исемеңнең мәгънәсен әле үскәч аңларсың. Ул бит бик тирән мәгънәдә, ул кояш дигән сүз дип. Мәктәптә инде малайлар аны ишекне урталай бүләләр дә, шулай кытырталар иде. Ул әлбәттә минем елау белән бетә иде. Мин еларга бик оста идем. Күңел тула торган иде. Күңел тулы табигыйдыр да. Хәзер дә мин алай елауга бик саран түгел, чөнки Аллаһ Тәгалә бит инде миңа шундый нечкә күңел бирмәсә, ниндидер шигырьләр, кешене елата торган шигырьләр тумас та иде. Сез менә туган якның табигатеннән килә торгандыр дип әйттегез. Туган ягыгызны искә алсак, Байык авылы Мөслим районында, ул инде аның шигенә урнашкан, шулай бит. Башкортстан шигендә иң ерак авылларның берсе, һәм шул вакытта табигатьнең иң гүзәл пишмагы дип әйтәләр. Шәхсән үземнең барып күргәнем юк. Монда инде сезнең һәм шуны үз күзләр белән күргән кешеләрнең сүзләренә ышанырга кала. Авылыгыз Мөслим район үзәгеннән 50 чакрымнар тирәсе ераклыкта. Шул 40-ка җыйлайды. Шулай. Сезнең чор өчен менә авылдан район үзәгенә барып кайту, ул дөньяга чыгу булгандыр бер.
Булдымы андый дөньяга Хәтта чыгулар? шундый хәлләр булды. Мөслимгә бер мәртәбә бара алмыйчы бакыйлыкка күчкән кешеләр булды. Менә бит. Чөнки юллар юк, берничек. Мин үзем дә әгәр дә Казанга барып эләкмәгән булсам, Мөслимдә безгә бит Бакалы 8 генә чакрым турыга гына барсаң, Башкортстанның Бакалы районы. Әйе. Без инде бөтен йомышка анда асфальттан ничектер алданрак булды. Сез Бакалыга йөрдегез. Гел Бакалыга халыкта шул исәптән мин дә инде хәтта без бик кечкенә вакытта да безне зурларга яртып шунда кибетләргә җибәрәләр иде. Шуңа Мөслим ул чыннан да ниндидер бер тормышка ашмас хыял кебек иде Казанга китеп эләккәнче. Һәм шуның аркасындадыр да әйтәләр бит инде менә цивилизациядан ераграк җирләрдә әле төрле халкыбызның гореф-гадәтләре, Әйе. табигать сакланып кала дип безгә бик күп җирләрдән дару үләннәре җыярга киләләр, җимешләр, җиләк җимешләр җыярга киләләр әле хәзер дә. Һәм анда безнең төрле җәнлекләр бар менә урманга. Мин үзем дә урманга утынга баргач бала вакытта пушимыгызы тапканым бар һәм бүренең каршыма чыгып күземә карап торганы да бар. Әмма тимәде менә миңа. Бер яктан караганда инде ул теге авылның менә шундый цивилизациядан ерак булуы, уларның бер бәхете дә һәм бәлкем бәхетсезлеге дә инде, әйеме, шулай бит. Тормыш иткән кешегә. Һәм хәтта әйтергә дә оят дип әйтергә кирәктер. Мин авылыбыздан иң беренче югары алган белем алган кеше. Мин бит инде үземне ул кадәр борынгы кешегә санамыйм. Инде миңа кадәр дә кемнәрдер менә шул чыгып китә алмау, юллар булмау, ул мөгаен үз эшен эшләгән булгандыр. Югары белем дигәннән сез бит әле югары белем алганчы Казанның 10нчы интернат мәктәбендә укыйсыз. Инде күрше телевидениегә күрше. Минем сорауым шул юнәлештә, инде интернат мәктәпне бетереп, олы юлга, тормышка дип әйтик инде, тагын да югары уку йортын сайлау алдында торганда, сез менә ничектер менә юл чатында каласыз. Сезнең ул вакытта татар теле һәм әдәбият бүлегенә укытучы булып китү мөмкинлеге, шул вакытта параллель рәвештә математика укытучысы булып китәргә дә сезнең мөмкинлегегез була. Әле өченче мөмкинлегегездә булгандыр дип уйлыйм. Сез бит драматургларга йөреп, театр актрисасы булу хыялында булмый калмагандыр. Менә татар теле һәм әдәбияты юнәлешен сайлау, сезнең ул вакытта инде 10нчы сыйныфны бетергәндә дип әйтик, ул аңлы рәвештә кабул ителгән идеме? Әллә инде менә кайсы укытучыгыз сезгә якынрак, шуның сүзләрен тыңлап сез киттегезме бу бүлеккә? Бу инде шактый еллар шыңгылында калган вакыйгалар, ләкин менә бүгенге күзлектән чыгып, әгәр дә мин тирәнтен уйлап карасам, чыннан да җырчы булырга да кадалау бар иде. Театр институтына да хәзерге Санкт-Петербург шәһәренә китәргә тәкъдим иткәннәр бар иде. Монда мөгаен укытучымның тәэсире булдымы? Тәэсире булгандыр шул татар теле һәм әдәбият укытучысының, чөнки ул мине һәр даим үзенең күзәтү астында тотты. Гел шигырьләреңне теләсә кая ташлап йөрмә. Безнең кабинет системасы кирип китте дә, мин парта астында онытып та калдырам. Ул минем шул шигырьләремне җыеп һәм әйтә иде, сиңа һич шиксез бөтен серләренә төшерелеш шигъриятның талантың бик зур дип әйтә иде инде. Ул вакытта чыннан да шигырь агып тора иде ул. Аны уйлап та торасы юк, аны кагазга төшереп тә өлгереп булмый иде. Әмма безнең математика укытучыбыз бездә ул соңрак математика кафедрасы мөдире булды, профессор Мансур Зиятдинович Хөснетдинов, күптән түгел генә вафат булды. Ул укытадыр безне. Математиканы инде мин бик нык ярата идем. Ул һаман миңа урамда очраганда да укымыйсызмы дип гел сорау бирә иде. Укымыйсызмы математика буенча киткәнгә дип. Миңа калса монда күпмедер Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте дип тә әйтергә дә һәм тынычланырга кирәктер. Бу юлны сайлауыма мин хәзер укымыйм. Элек тә укымыйм, хәзер дә укымыйм. Шәмсия ханым, менә сезнең иҗатыгызга бәя бирүчеләр арасында кемнәр генә юк? Мин шаккаттым. Миңа композиторлардан Алмаз Мөнасипов, Мирсәет Яруллиннар, язучылардан Мөхәммәд ага Мәхдиев, Гариф Ахунов, якташыгыз Харас Әюпов, Нурихан Фәттах һәм башкалар. Димәк, сезнең иҗатка сезгә әле сез чагыштырмача бик яшь булганда бәя бирелгән. Инде бу әдипләребез бит инде алар барысы да гүр ияләре. Алар сезгә бәя биргәндә инде алар бит инде халык алдында исемле әдипләр булганнар. Димәк, сезне алар ничек таныганнар? Яшь чактан ук. Минем гомумән менә бу шулай ук Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтедер һәм бәлкем минем иҗатыма игътибар
итү минем иҗатымда, мин аны теге зур иҗатта димәс идем. Мин инде үземне прозаикта, шагыйрь генә дип тә, прозаик дип тә саный алмыйм. Кайбер кеше әйтә инде, җырчы шагыйрь дип тә саный алмыйм. Ләкин менә шу алар инде аксакаллар дип әйтик аларны. Әдәбиятыбызның аксакаллары игътибар итерлек, кичкенә булса да иҗатымнан шуннан табып алганнардыр, тотып алганнардыр димен. Чөнки, мәсәлән, Нурихан ага инде шәхсән аны алсак, минем яшел гармун повесте чыккач, ул гомумән мөкиббән китеп урамда очраганда да, ул сезнең 3 томлык роман язырлык, искиткеч әсәр дип әйткән иде. Монда нәрсә, Худайга рәхмәт кирәк әйтергә кирәк. Мин табигатым белән ничектер кайбер кеше әйтә инде, син кыю, син шәшерәп чыгасың. Мин бер кайда шәшерәп чыкканым юк булай. Мин күләгәдәрәк, качыбрак ничектер йөрим. Әмма шунда мине тотып алып, кайдадыр минем турда сүз әйткәнгә мин үзем дә гаҗәпләнәм. Наҗарага, мәсәлән, миңа хат язды. Шаккаткыч бит инде менә, аңа кем кушкан? Кулымны сындырып ятам, әле менә сезнең шигырь китабыгыз килеп эләкте дә дип, ул Наҗарага да миңа хат язып җибәрде. Аңа бит беркем кушмаган. Инде юбилейлар була башласа әйтәләр, әйдә син менә исемлерәк профессорларга әйтеп мәкаләләр яздырт. Мин Алла анда юл, бәлки ул дөрестер инде. Чөнки саллы гомерләр үткәчтен, индидер академиклар, индидер профессорлар мәкаләләр язып чыгу бик әйбәт шәйдер ул. Әмма мин алай кушып, әйдә минем турда языгыз әле дигәнем юк. Ягъни алар сезне үзләре эзләп таптылар. Булар үзләре таныдылар дип әйтергә кирәк. Һәм менә шушы сезнең хакта үзләренең фикерләрен әйтүчеләрнең барысы да диярлек ир-затлары. Ир-затлар дигәндә менә мин сезнең шигырегездән берничә куплетны укып китим әле, аннан соң менә мин соравыма күчәрмен. Ирләр мине хатын-кыз итмәде, көчсез, нәфис итеп күрмәде, абынганда, сөртенеп калганда, калкан иңен куя белмәде. Ирләр мине шагыйрь итмәделәр, ирләр мине илзар иттеләр, ирләр мине юк итмәде, ләкин көчле итте һәм бар иттеләр. Ничектер менә шундый каршылыклы фикерләр, бер яктан алар сезгә калкан да түгел, иңне дә куймыйлар, шул ук вакытта көчле иткәннәр. Минем биттеге, әгәр дә биографияның баштагырак өлешенә килсәк, минем әткәем белән кем малай көткәннәр. Чөнки заманалар авыр, шуннан да инде эш кыз янына бер малай булса ярап та куйган булыр иде. Аны миңа балачактан гел колагыма тукып торгангамы, аннары кешеләр дә керә дә, менә бу төпчеге генә малай булса нәрсә булган булыр иде дип әйтүчеләр дә бар. Мин шуңадырмы, мин гомумән балачактан малайлар белән, ир-егетләр белән уйнап үстегез. Инде үсә-үсә ир-егетләр белән дуслашырга яратам һәм теге аларга ныграк таянам, аларга ныграк ышанам. Чөнки хатын-кыз барыбер берсенә-берсе ниндидер көнчелек хисләрен, ниндидер үзендә булмаган сыйфатлардан көнләшебрәк куя торган хисләр була бит. Ир-егетләрдә андый сыйфатлар юк. Менә бу калкан иңен куя белмәде дигәндә, мин мәхәббәт турында әйтәм, әлбәттә. Тагын шунысы бар бит, менә Шәмсия ханым, мәхәббәт белән нәфрәт арасында ара бик кыска диләр, бары тик бер адым дип әйтәләр, әйеме? Менә сездә менә шушы мәхәббәтне, халык мәхәббәтен югалтмасам ярар иде дигән менә шундый курку хисләре юкмы? Яшәү барышында. Ул курку хисе түгелдер ул. Мин һәр чак менә балаларга да әйтәм, миңа әйтәм, кемнеңдер тәнкыйте кирәкми. Мине хәзер беркем дә үзгәртә алмый. Мине беркем дә төзәтә алмый. Мин һәр чак үземне тәнкыйтьләп торам, һәр чак. Һәм ул бик дөрес гамәлдер, үзеңне тәнкыйтьләү, кешедән нәрсәдер көтеп торганчы. Һәм мин уйлыйм соңгы вакытта, чөнки мин халык мине яратсын, туктале менә шулай эшлим әле, менә булай эшләсәм яратыр дип белмим, кемдер шулай да эшли торгандыр, әмма минем холкымда андый нәрсә юк. Мин менә ихластан халык алдына чыгам, ихластан сөйлим, бер нәрсә яшермим, дөресен әйтергә кирәк. Чөнки Алладан яшермәгәнне бәндәдән яшереп булмый дип әйтәдер без ягъни. Инде шушы ихласлыгымны халык тойганына мин үзем бик шат. Булай без бит күмәктә менә чыгышлар ясап йөрибез. 15-шәр, 20-шәр язучыда булганыбыз бар. Инде ким дигәндә 5-6 язучы булабыз. Әмма аерып менә Худайның рәхмәте миңа игътибар итәләр. Берсендә Рауил Фәйзуллин әйтә: "Егетләр, моны көтеп тормыйбыз, хәзер аны тагын халык сырып алачак, аны җибәрмәячәк" дип. Менә инде субханалла, альхамдулиллаһи, кәпрәйсәң, ничектер үзеңне әллә кемгә куйсаң, мөгаен
халыкта тоя торгандыр андай әйберләрне. Ул сәхнә кешесендә менә сизелә, ул сәхнә кешеләрне кәпрәеп чыгып басса, халык, тамашачы, укучы ул һәрвакытта ихласлыкны дөрес аңлап бетерәме? юктыр. Дөрес аңлап бетермидер. Әмма килеп инде менә бу җире булай, теге җире тегеләй дип минем шәхсән үзем әйткәннәре юк. Ләкин безнең менә каләм әһелләре арасында әйткәннәре бар. Ни инде алай иттереп арттырып җибәрдең, алай түгел бит ул, булай түгел бит ул дип әйткәннәре бар. Халык безнең бит инде татар халкы гомумән тыйнак ул теге тамаша залларында чиргән помидорлар ыргыталар җырчыларга дигәннәрне дә ишеткәнебез бар бит инде. Татар халкы ул сабыр гына, тыйнак кына, үз фикерен бәреп әйтмичә генә кабул итә һәм Юта белә үзенә. Бәлкем инде мин әйтмим, минем дә чыгышларымда, иҗатымда шамаган, ярамаган җирләр бардыр, әмма менә без халкыбызның тыйнаклыгы дип бәялик моны. Шагыйрьлекне мин гомумән бик акыл, кодрәт иясе, ягъни Аллаһы Тәгалә тарафыннан фани дөньяга яралганчы ук тамгаланып, сайланып алынган аерым җан ияләренә генә бирелә торган илаһи тылсым сәләт дияр идем. Бу сезнең фикерегез. Димәк, кеше туганда ук аңа шагыйрьлек бирелгән сезнеңчә. Мин шулай уйлыйм. Кайбер әүләр бит, мәсәлән, инде өлкәнрәк яшьтә яза башлаган кешеләр дә бар. Шулай бит менә. Шигырь яза башлый, хикәяләр яза башлый, кемдер картиналар ясый башлый. Алар иҗатка керәме, әллә сезнең тәгълиматкә бик туры килми? Монда мин шәхси фикеремне генә әйтәм. Һәм аны мин беркемгә дә көчләп такмыйм. Мәсәлән, 50 яшьтә, 40 яшьтә, 60 яшьтә шигырь язу турында тәгаен генә әйтсәк, шул ук рәссамнарны әйтсәк тә. Шын рәссам, шын шагыйрь булып булмый. Ясап була, мәсәлән, шигырьне ясап була. Рифмалаштыру ул кадәр авыр нәрсә түгел. Битте, китте. Минем хәтта шулай күргәнем бар. Пиял астына рифманы сөлге кебек озын итеп тезеп чыккан кешеләр дә бар. Димәк, ул әзер рифманы шуннан гына ала да, шуннан гына куллана. Моны инде кем ничек яза? Әмма мин шәхсән берәр ярты ел язмый торырга мөмкин. Чөнки миндә бит бу фани дөнья кылы дип шигырем дә бар. Минем дә төрле мәшәкатьләрем була, күңелемнең төрле чаклары була, кайгы, бик зур кайгы килгән чаклар да була. Әмма мин аңа бер дә кайгырмыйм. Менә Худайның бирмеш әйтәләрен көннең кайсы вакытында язасың, төндәме, көндезме? Мин алай теге тукта утырыйм әле, языйм әле дип язмыйм. Менә шул Аллаһ Тәгаләдән, монда шулай дип әйтмичә һич кенә дә мөмкин түгел. Чөнки аны аңлатып булмый башкача. Аңлатып булмый башкача, монда инде теге бу җүләр фикер сөйләп утыра дип әйтүчеләр булыр бәлкем. Элек мин шуннан да куркадыр идем. Сез бит инде булай әйтәләр дә, сез бит инде дип әйтәләр иде. Әмма һич шиксез, без бит инде Аллаһ Тәгалә әйтик, безнең пәйгамбәрләребез, акыл ияләре булганнарын барлыкларын беләбез. Аларга теге аерым күзәтүчәнлек, аерым теге нәрсәләрнедер алдан күрүчәнлек бирелгән. Ни өчен шагыйрь шундый булмаска тиеш әле? Шагыйрь менә шул Аллаһ Тәгалә тарафыннан тамгаланганы гына өчен шагыйрь буладыр дип уйлыйм. Сезнең өчен шигырьнең көче ул нәрсәдә? Шигырь ул менә хәтта сугыш кораллары эшли алмаганны да эшләргә мөмкин. Мисалга менә Кыйбла барлау дигән шигырьне китерсәм минем, ул гади генә шигырь инде, анда бер нәрсә дә юк кебек. Миңа килеп, минем инде аны Рәсәйнең төрле почмакларында укырга туры килде. Мин бик күп вазифам буенча, хезмәт вазифам буенча бөтен татар конгрессындагы бик күп төбәкләрдә йөрим, чыгышлар ясыйм һәм рәсми чыгыш ясаганнан соң әйтәләр, Кыйбла барлауны укып китәсез. Һәм миңа хәтта язып җибәргәннәре дә булды, үземә дә килеп әйтәләр. Мин сезнең шушы Кыйбла шигырен ишеткәч, мин бу дөньяга бөтенләй яңаша карый башладым. Мин балаларыма бөтенләй хәзер телебезне өйрәтү, телебезне яраттыру мәсьәләләренә бөтенләй яңаша карый башладым дип. Менә шигырьнең көче. Бәлки моның берничә куплетын гына без тамашачыга искәртеп үтәрбез. Ул шактый озын. Узын улай, беләм мин аны. Сиңа килдем әнкәй. Кабреңә йөземне юнәлттем Кыйблага. Аллаһудан сиңа җәннәт түре, үземә ярлыкка усрарга. Әнкәй, әнкәй, рәнҗеп ятма миңа. Тапкан Кыйблам мәңге югалтмам. Имансызлар, кыйбласызлар белән
уртак гамәл, уртак юл сапмам. Кемнәр белән генә аралашсам, йөрсәм дә мин хәзер кайда да, беренче эш итеп кыйблам барлыйм. Калбымны юнәлтәм кыйблага. Күптән булган хәлләр искә төшеп, кайнар тиргә баттым кабаттан. Кылмыйбызмы икән гамәлләрнең үкенерлекләрен азактан. Без кыйбланы шөкер таптык та бит. Күңел тыныч түгел шуңарга, онытмыйбыз микән балалардан, оныклардан кыйблан кайда дип сорарга. Сез үзегез өчен кыйбланы кайчан таптыгыз? Мин кыйбламны гомумән бала вакыттан ук миндә кыйбла булгандыр дим. Монда бит теге кыйбла әйтик, ниндидер физик табигый кыйбла турында сүз бармый. Монда синең мине Аллаһ Тәгалә бу дөньяга татар итеп яраткан. Һәм миңа мөселманлык хисләре миңа әнкәемнән сеңде, чөнки ул 7 яшеннән, 8 яшеннән намаз укып ураза тоткан. Анам бабыкаем шулай үзе үлер алдыннан инде бастырып калдырган. Ул 12нче бала. Менә шул әнкәемнең тәрбиясе һәм аннары тәрбия белән генә дә булмый. Монда нәселдәнлек тә үз эшен эшли торгандыр. Менә әлхәмдулиллаһ, шөкер, миңа Аллаһ Тәгалә мине кыйблалы итеп яраткан дип уйлыйм мин. Һәм инде кайдадыр әйтик үзгәрергә кирәк, менә заманалар үзгәрде бит дигәнгә минем андый шигырем дә бар. Теге үзгәреп булмый, замана кушып кына кеше үзгәрергә тиеш түгел. Әйтик, түрәләр янында бер төрле, гавамнар янында бер төрле дигән шигырем дә бар. Ягъни үзең булып калу. Үзең булып калу, әйе. Һәм ул менә мөгаен кыйбланың шул дөрестлеге турыдыр инде. Сез 40 яшыгызда Советлар Союзы һәм Татарстан Язучылар берлеге әгъзасы булгансыз. Сезгә 40 яшыгызда, әгәр дә дөрес булса, инде бу чыганакларда мин укыган хезмәт ветераны исемен биргәннәр. Мин biraz гаҗәпләнеп калдым. Гадәттә хезмәт ветераны исемен теге лаеклы ялга чыгар алдыннан шул вакыттарак бирәләр. Сезгә 40 яшьтә. Мин аңа ничек гаҗәпләнгәнемне, үземнең гаҗәпләнгәнемне белсәгез иде. Әйтәләр инде, әйдәгез менә җыелыш җыялар. Чыгып утырдык гадәтичә. Анда кемнәргәдер инде Татарстан атказанган мәдәният хезмәткәре, әйтәләр Җиһангир Шәмсия Гатуф кызы. Мин торып бастым. Хезмәт ветераны медале белән. Менә ул сорап йөргәндә кеше аңа гаҗәпләнми торгандыр. Мин торып бастым да, сез нәрсә әйтәм? Юк, миңа бит әле иртә, миңа бит әле кирәкми дим. Аңа көлделәр инде. Директордан кычкырып көлде. Беренче кешене күрәм ди, артык гаҗәпләнгәнне ди. Һәм аңа бәлки инде кеше шанып та бетмәс. Һәм без менә кешеләр белән сөйләшкәндә дә сорарга кирәк, сорасаң гына бирәләр дип әйтәләр бит инде. Миңа әлхәмдулилlah менә үзем өчен мин сорый алмыйм. Кеше өчен мин әллә нәрсәләр эшләргә мөмкин. Миңа кемдер мөрәҗәгать итсә, мин әле аны булдыра аламмы? Анысын уйлый алмыйм. Әмма мин аңа булышам дим. Ничек булышам? Анысын әле мин аннарысын уйлыйм. Менә үземә мөнәсәбәтле рәвештә мин бер исемен дә сорап алмадым. Татарстан атказанган сәнгать эшлеклесе дә миңа шулай бик гаҗәеп, үземне гаҗәпләндереп. Бу якта сез бик бәхетле кеше. Һәм хезмәт ветераны да ул бит инде чыннан да бик зур медаль. Мин аны хәтта әйткәнем дә юк. Менә хезмәт ветераны медалем бар дип. Кайбер кеше бит инде аны тагып та йөри, горурлана да. Һәм мин моны шул икенче нәүбәттән караганда хезмәтемне дөрес бәяләгән өчен бирелгән дип уйлыйм. Америкалыларның бер шундый әйтеме бар. Аны инде инглиз теленнән русчага тәрҗемә иткәндә ул мужчина, который сделал сам себя. Менә үзен үзе булдырган. Әгәр дә бу әйтемне хатын-кыз өммәтенә күчерсәк, үзен үзе булдырган хатын-кыз. Сезнең хакта шулай дип әйтергә мөмкинме? Монда тәгаен нәкъ миңа гына бормыйча, мәсәлән, минем кебек кешеләр күп бит, хатын-кызлар. Язмыш бит ул төрлечә. Кемнәрдер теге бик иртә тулкала, ялгыз кешегә инде дөньяны алып баруда шактый катлаулы. Мин үзем дә, мәсәлән, әнисенә карап кызым кыш дигәнне, әнисенә карап улын да кышарга кирәк дип үзгәртәм. Бу очракта үзен үзе барлыкка китергән, үзен үзе формалаштырган хатын-кыз дип әйтергә ярый, һичшиксез ярый. Ул бик күп хатын-кызларга туры килер иде. Уңышка ирешер өчен бүгенге көндә дип әйтик, бүгенге җәмгыятьтә нәрсә кирәк? Талант, үҗәтлек, тырышлык кына җитәме бүген? Үзең булып яшәү, үзең булып калу. Ул әлбәттә шактый катлаулы. Төрле заманда да, хәзерге заманда гына дип әйтеп булмый ул, төрле заманда да катлаулы.
Ләкин менә шәхсән мин үзем, инде мин аны күпмедер дәрәҗәдә әйтеп тә киттем. Кемдер әйтә дип, йөрешемне, эш гамәлемне, үз-үземне тотышымны үзгәртмәдем һәм миңа менә шулай эшли. Менә шулай эшли. Бәлки ул кемгәдер ошамыйдыр да, ошап та җитмидер. Минем бөтен бәхетем бәхетсезлегемдә. Бәхетсез килеш, бәхетле булу ничек ул? Ничек бәхетсез килеш бәхетле булырга? Мин менә һаман шигырь язам. Бәхетлеләр шигырь язмыйлар дигән бер шигыремдә шундый юллар да бар. Монда мин тагын үземнең эчке халәтемнән чыгып түгел. Менә минем турда кешеләр әйткәннәр. Син бәхетсез бит инде уйлап карасаң диләр. Менә әтисез үскәнсең. Ирең үлеп киткән бик яшьли. Подселенида яшәгәнсең. Квартираңда да әле син 50 яшьтән үткәч кенә беренче фатир алгансың. Биографияны карасаң, бәхетсезлек шундый итеп саныйлар сиңа, күп иттереп бәхетсезлекне. Әмма мин аларның берсендә бәхетсезлек итеп кабул итмәдем. Әйтик, менә ятим үсүне карасаң, авылда бит инде әтиң икенче гаиләдә яшәп ята. Әле ул куркайды кызым дип дәшергә, әткәй дип дәшкәчтен, чөнки менә теге кызы белән сөйләшеп тора дип әйтүдән курыккандырмы, шулай барып әләкләүчеләр дә булган инде. Ул бер карасаң трагедия кебек. Моннан да зур фаҗига юк кебек. Әмма менә мин үземнең фикеремдә кала алдым бала вакыттан ук. Безгә килеп керәләр дә инде хурларга тотыналар. Менә ул гаиләсен ташламасы, иде җүнле кеше булса, фәлән булса, ул бит миңа гомер биргән. Мин аңа гомер буе шулай карадым. Аның шушында вазифасы беткән. Аллаһ Тәгаләдән тарафыннан бирелгән вазифасы миңа гомер бирүдән беткән. Һәм мин аңа бик нык рәхмәтле, һәм мин аны бәхетсезлек итеп кабул итмәдем. Ул бит исән, ул бит яши. Һәм һәр берсен алсаң да, әйтик, иремне 40 яшь тулганчы бит инде, мин аңа 40 яшь тулып кына китте ул үлгәндә. 5 ел авырды. Ул бик зур фаҗига кебек инде. Подселенида торып ятабыз, әле алар икесе дә сәрхуш, ике бүлмәдә торучылар. Бәхетсезлек кебек инде, бу бик каты зур бәхетсезлек. Әмма мин бит аны җиңә алдым. Мин шунда көч таба алдым, сыгылып төшмәскә, балаларымны юкка чыгармаска, тормышымны юкка чыгармаска һәм башымны горур күтәреп йөрергә. Эштә дә әйтәләр инде, син нәрсәсең, сиңа карасаң, синең бернинди бурчуың, кайгың юк шикелле диләр. Әмма ул минем ишемдәдер. Һәм мин аны ишемдә дә мине ашап ята улай бер димәс идем. Мин аны ничектер җиңеп үткәрә беләм менә. Шәмсия ханым, безнең татар әдәбиятында, татар дөньясында дип әйтик, шигырь язучылар да бик күп, шагыйрьләр дә күп, шигырьләр дә күп, Аллаһка шөкер. Әмма ләкин бөтен шигырьләрне дә җырга салып булмый. Әмма сезнең шигырьләрегез, алар үзләреннән үзләре көй сорап, нота сорап торалар. Югыйсә, шулай булмаса 300-гә якын җыр язылмас иде һәм халык арасында яратып тыңланмас иде. Әйтегез әле, бәлки менә бу сезнең шигырьләрегезнең көйле булуы үзегезнең табигатьтән бирелгән җырлау сәләтенә дә бәйледер. Аңа да бәйләп буладыр күпмедер дәрәҗәдә. Һәм монда әле әйттем бит, мин кайчакта менә шигырьне ниндидер дулкын китереп бәрә, мин аны кагазга төшерергә алынам, һәм кинәт төртелеп калам. Димәгән ул минем пешеп җитмәгән, кайдадыр җиде күкләрдә пешеп җитмәгән димен. Менә шул пешеп җиткән шигырьләрне бәлкем туеп алалардыр, әмма әйткәннәр бар, ой, катлауландырып язма әле, менә концерт залыннан чыгып киткәндә җырлап чыгып китә торган 3 сүзлек белән генә язып бирәр, 3 сүз белән генә диләр. Мен әйтәм, мин сезгә җыр языгыз дип әйтмәдем, язмагыз, мен әйтәм, мин менә шулай. Әмма җыр ул ни өчен шигырь? Җырга әйләнгән шигырьнең миссиясе бик каты зур. Гомере дә озын. Гомере дә озын. Ул чөнки шушы шигырь көй аша, башкаручы аша синең шул кадәр җаныңны айкап, тетрәндереп ала ки, син җылыйсың ирексездән. Мин җырның шундый гына кабул итәм, хәтта шаян җыр булганда да. Менә сүзем инде ялган чыгармаска, Фатих Хөсни безнең прозаик бит инде кышлар тынды. Мин аны җырлаган саен елыйм. Хөснел Валиуллин көй язган. Ис киткеч, анда бер сүзендә аның бутап та булмый. Анда шул кадәр тирән мәгънә ки. Менә җыр тексты шулай булырга тиеш. Бүгенге көндәге менә безнең җырларның бихисап булуы, шигырьләрнең бихисап булуы бер яктан куанычлы.
әйтәбез инде, халык үзенә кирәкне табып ала ул. Халык үзенә. Әмма ул кайчакта зәвыксызлыкка да китерә. Чөнки талант ул каядыр аны кычкырып сөйләп йөрмәскә мөмкин. Китапларда бик сирәк чыгарга мөмкин, минеке кебек. Үз хисабына китап чыгарып, өйеп куйган кешеләр бар инде. Менә ул халык уйлый башлый инде. Шушыдыр инде безнең менә бүгенге көндә сәнгать, шушыдыр инде безнең шигърият дип уйларга мөмкин. Менә ул зәвыксызлыкка да китерә. Ни аяныч. Сезнең үзегезнең менә яшь искә төшә торган, үзегез яшь башкара торган җырыгыз бармы? Үземнең шигырьләрем. Үзегезнең шигырьләрдән. Бу тормышның сукмагыннан барган чакта икәү атлап, сөйгән ярың, язган ярың, йөртсен һаман сине саклап, һаман саклап йөртсен сине, бердән берен кадерлесен, мәңге шул бер кешесен. Җиңел түгел бару юлдан, икәү бергә тигез атлап, зилзиләләр көтеп тора, борылышта сине кайчак, көтеп тора борылышта, авырлыкта киртәләрдә, кайгысы да бу тормышта. Ни күрсәң дә икәү бергә, иңнәреңне куеп иңгә, туктап калма, түз алмыйм дип, каршы искән усал җилгә, бәхетебез алда дип, атла һаман алгы көнгә, ни күрсәң дә икәү бергә. Иңнәреңне куеп иңгә, атла һаман алгы көнгә, мәңге бергә. Афәрин. Шәмсия ханым, заманында сезне Гөлшат Зайнашева, Саҗидә Сөләйманова белән чагыштыручылар булган, иҗаттан ниндидер уртаклыклар булды микән, юк микән әйтә алмыйм. Сез менә ул чакта менә мондый чагыштыруларга үзегез ничек карадыгыз, ничек кабул иттегез аларны? Кабул итә алдыгызмы сез аларны? Менә ышанасызмы юкмы, авыр кабул иттем. Чөнки икенче Гөлшат Зайнашева, икенче Илһам Шакиров, менә әйтәләр, о, Мирсәет Сөнгатуллин бит икенче Илһам Шакиров инде ул. Дөрес түгел. Икенче булырга ярамый. Син беренче генә була аласың. Әгәр инде сиңа халыкның күз уңы, илтифаты төбәлгән икән, синең иҗатыңа, сәхнә кешесенә, сәнгать кешесенә әйтик, монда син беренчел генә була аласың, икенчел була алмыйсың. Ул чагыштыруларга мин каршы. Үз йөзе булырга тиеш кешенең. Һәм бу күп очракта менә мин нәкъ Гөлшат Зайнашевага кайсыдыр ягым ошаган өчен дә түгел, Саҗидә Сөләймановага кайсыдыр ягым ошаган өчен дә түгелдер. Бу сүз уйнаткычтыр бугай. Бәлкем, алайда булайдыр. Белеп бетермәүдер кешенең иҗатын. Әйе. Заманында композитор Сара Садыйкова да, ялышмасам, сездән көй язарга дип шигырьләр сораган булган. Сез ни өчендер ризалашмагансыз? Хәзер үкенеч юкмы менә? Үкенеч бар, бик зур үкенеч бар. Рөстәм Яхин да менә китап нәшриятында эшләгән вакытта миңа ди ул атап менә ди шигырыгызны газетада күргән идем, шуны миңа бирегез әле, мин аңа романс язасым килә ди. Һәм Гөлшат апа янына Сара ханым килеп җырлый бит инде. Гөлшат апа, Сара апа килдеме, мине чакырып кертә. Кер. Менә шушы инде безнең теге кыюсыз гына шигырь язучы кызыбыз. Менә хәзер үк кертеп бирәсең Сара апаңа. Мин менә тыйнаклыктыр ул, гомумән тыйнаклык, ялчанлыктыр ул. Әле минем шушы Казанның 10нчы интернат мәктәбенә килеп укымасам, мин мөгаен белмим. Шигырьләрне алып барам, анда бөтен редакция Бабун урамында иде бит. Керә алмыйча ялып кайтып китәм. Менә шуннан инде шамалыйсыз, мин ни дәрәҗәдә әйттеләр, шуңа күрә әрсезлек ул ярты бәхет килер бит әле. Менә шул Сара ханым инде Сара ханым әйтә инде. Бирегез әле шигырьләрегезне. Мин менә бөтенләй исеме таныш түгел кешеләргә дә язам. Җырлап күрсәтә, әйтергә микән, әйтмәскә микән, Әнвәр Зариповка да яздым ди. Менә кыюлыгым җитмәгәннән уртак иҗат җимешебез булмады. Әгәр сезгә бүген моңарчы яшәгән шәхес белән күрешеп сөйләшергә туры килсә, мөмкинлек булса, сез кемне сайлар идегез? Үзебезнең якташыбыз Зөлфәт абый беренче телемә килә, чөнки шагыйрь.
Ул гел әйтәдер, үскән кем әйдәле, языйм әле синең турда, бир әле шигырьләрең. Менә бит Зөлфәт абыйдан ник мин яздырмаска тиеш, нигә шигырьләремне бирмәскә тиеш. Аннары Мөхәммәт ага Мәһдиев. Мин аның лекцияларына татар бүлегенә кергәнемә менә мин шуның өчен дә бик нык шатланам. Аның лекцияларында мин гел елыйдырым. Ул киреп китә әллә кайларга, ул китерә халык җырларыннан, халык авыз иҗатыннан әллә нинди 4 еллыклар. Ул аны шундый иттереп китерә әле. Шушы контекстка матур иттереп, шушы тиешле урынга китерә, минем мөлдер яшьләрем агып китәдер. Мөхәммәт абый белән дә. Әгәр дә мин бүгенге көнгә кыюлыгым булса, кыюсызлыгым бетсә, ну бетмәс мөгаен. Аның белән дә сөйләшеп утырыр идем, сөйләшер сүзләрем булыр иде. Саны китсәң алар байтак инде. 2016 елда, ялгышмасам, сезне кандидат буларак Абдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясенә тәкъдим иткәннәр иде. Булган ди хәл. Менә бу вакыйга сезне шагыйрь җанлы кеше буларак, иҗат кешесе буларак ул дулкынландырдымы, ул сезне кузгаттымы? Ахырдан инде үземнең ризалыгымны бирәсем дә калмаган икән дигән менә шундый уйлар тумадымы? Ахырдан менә шундый уй туды. Мине кимсетте ул. Чөнки иҗат кына әйтергә кирәк. Мәсәлән, бәяләүне халыкка калдырыйк дип әйтсәң дөрес булмыйдыр инде. Бәяләүне аны читтән торып бәяләргә тиешләр. Иҗат кына әйтергә тиеш кеше. Әмма монда ирексездән ниндидер бер бәхәскә, ниндидер бер бәйгегә, ниндидер бер сугышка керешеп китү кебек кабул иттем. Юкса беләсезме, минем биттеге Америка татарлары, Финляндиядә яшәүче татарлар, Төркиядә яшәүче татарлар, хәтта Кытайдан килгән кызлар да менә җырларны беләләр, җырлыйлар. Алардан бөтенесеннән минем иҗат турында кәгазьләр килде, әллә кайлардан. Һәм инде бу очракта профессиональ иҗат белән генә шөгыльләнә дигәнгә мин сокланып карыйм һәм кызыгып карыйм. Миңа бер кайчан да профессиональ иҗат белән генә шөгыльләнеп утырырга туры килмәде иде. Ул инде шул язмыш кушуы буенча да булгандыр, башка сәбәпләр дә булгандыр, һәм минем эш яратканымнан да булгандыр. Менә монда безнең тартышу, якалашу, эчке бер көрәш һәм аның мәгънәсез көрәш ул. Анда гафу итегез билгеләп куелган инде. Кемгә биреләсе билгеләп куелган була. Шунда якалашу урынсыз. Бүген яшьләр ана телен белми, начар белә, теленә кирәксенми, ана теленә хөрмәт бетеп бара. Менә бу фразалар сезнең төрле интервьюлардан мин аларды алдым. Менә бу телгә кагылышлы фразалар. Монда инде мәңгелек сорау. Сезгә дә шуны бирәсем килә. Мәңгелек сорау кем гаепле һәм нәрсә эшләргә? Сезнең бу сорауларга бүген җавап бармы? Ике менә улым белән кызым бар. Алар рус мәктәбендә укыдылар, чөнки монда инде үземнең мәктәпкә йөртергә мөмкинлегем булмады. Ирем авыры иде. Бу да бәлкем сәбәп түгелдер. Шулай туры килде инде. Әмма минем үземә шушы вазифа йөкләнгәнен аңлап мин, шушы телебезне балаларыма яраттыру, аларны оныттырмау. Менә бит алар минем карынымда чакта ук, минем әнкәйем әйтә иде, син аларга җырлар җырла, менә әле көмәнеңдә чакта ук шигырьләр сөйлә, җырлар җырла, сөйләш дип. Мин әлбәттә инде ялып тыңлап торам. Ул ди шунда ук аны канына сеңдерә, шунда ук канына сеңдерә дип әйтәдер. Миннән шушындый ике бөртек бала яралган икән татар булып. Мин аларны нинди хакым бар башка телгә кертеп җибәргә. Һәм шунысына менә мин инана киләм. Кеше әгәр дә үз теле белән теле ачылмаса, үзенең ана телендә теле ачылмаса, ул инде еллар үткәчтән кайтып шушы үзенең телен өйрәнүнең мохтаҗлыгын тоеп, телне өйрәнә башласа, ул кешедән җүнле кеше чыкмый. Ул аның теленең тәмен аңламаячак. Ул рус теле аша татар теленә килә. Монда нинди генә заманда да, элекке заманмы, торгынлык чорларымы, хәзерге заманмы, заманга сылтамыйм мин үзем. Сылтарга кирәкми дә. Гаилә, фәкать гаилә. Һәркем үзеннән башларга тиеш. Һәркем үзеннән башларга тиеш. Менә мәсәлән, сиңа балаң кайтып, минем дә кызым шулай, теге кызым да, улым да, мама дип кайтканнар иде. Мин дәшмим, әйтәм. Әнем ник дә мин битмәйтәм, русча белмим. Аның бик теге интектем, телне өйрәттем, шулай теге бик җафаландым диятсе дә юк. Бик җайлы, бик рәхәт. Үзеңнең телеңне балаларыңнан, оныкларыңнан яраттыру. Мин ул яктан әлхәмдүлиллаһи бәхетле. Шигъриятне үтерәсең килсә, радиода эшләдим мин, шаяртып. Рус әйтмешли, һәр шаяртуда бит хакыйкатьнең дә урыны бар, өлеше бар.
шигърият сезнең иҗатка радио ни дәрәҗәдә киртә куя алды? Минем күпме язылмаган әйберләрем калды. Монда инде шигырьләр алар турып бәлкем яңадан кайтып языладыр. Менә ак күлмәгем кызык булды. Кайчандыр бер кагаз кисәк табып алдым, кайчандыр 4 юлын язып куйган булганмын. Еллар үткәч мин шул шигырьгә кире кайтып төшкәнмен. Ул я буладыр, я юктыр, әмма минем проза әсәрләремдә бик әйбәт чыга. Нурихан Фаттах юкка гына зур бая бирмәгәндер. Йөгереп кенә интегеп тә язмыйм. Проза радиода эшләп проза әсәрләре язам дип сөйләргә дә кирәкми. Ул икенче мәсьәлә, син бер генә тапшыру эшләп йөрсәң, ике генә тапшыру эшләп йөрсәң. Конвейерда шундый заманнар булды, хезмәт хакы бирүк. Миңа атнага 8 тапшыру бирәләр. Рафаэль Ильясов әйтә: син аны хәзер эшләп атасың. Хезмәт хакы шул ук. Мин хәтта менә телевидениедан бухгалтер килә иделек радиога хезмәт хакы бирергә. Ул миңа шылтыратайын: мин сезнең хезмәт хакыгызны алып кайтып киттем, чөнки килмәдегез. Менә шул дәрәҗәдә, шул кадәр аны бит әле тапшырулар эшләү дигәндә дә ул ничек килеп чыгу икенче мәсьәлә. Әмма ихластан менә инде мин аңа алындым икән. Аны бирелеп эшләре. Ул әйбәт булырга тиеш дип уйлыйдым мин. Ул ни дәрәҗәдә килеп чыккандыр, анысын әйтә алмыйм. Сез радиода дистәгә якын авторлык тапшырулары алып барган кеше. Инде бүгенге көндә, әгәр дә радио турында сүз чыккан икән, безнең республикада менә республика баштабында дип әйтик, 5-6 радиостанциябыз бар. Аннан кала әле шәһәр һәм район үзәкләрендә үзләренең җирле радиолары татарча сөйләп тора. Ягъни сон ягына килсәк, инде без Аллага шөкер, безнең радиоларыбыз бар. Ә менә сыйфат ягы ничек? Ничек бәялисез сез? Тәҗрибәле радио тапшырулар алып баручысы буларак. Минем фикерем белән хәзер күп радио хезмәткәрләрдә килешми. Мәсәлән, шәхсән инде бу очракта мин Болгар радиосында һәм тапшыруларым бара бит. Бәхәскә дә керәм мин, һәм алар да минем белән бәхәскә керәләр. Радио ул шундый урын, ул шундый куәткә ияки. Анда син матур гына сөйли аласың, анда син әдәби, дөрес сөйләмдә генә сөйли аласың. Менә шунда бәхәскә керәләр инде. Хәзерге яшьләр ул телне аңламый. Ә бит ул шушы телне аңламаган яшьләр ул радионы да тыңламый, ул аңа якында бармый. Ә бит бар безнең алма кебек яшьләребез, теге милләткә бирелгән асыл яшьләребез бар, алар юк түгел. Без бит әнә шуларга йөз тотарга тиеш. Без әнә шуларга телебезнең һаман да матурлыгын, моңынчы онтылып ятканрак сүзләрне, без бит бик әз сүзләр кулланып сөйләшәбез хәзер. Ягъни эталон сакланырга тиеш. Шурга карамастан. Һич шиксез сакланырга тиеш. Бөтен дөнья татар конгрессында эшләгән чорыгызны искә алып, сезне менә бу оешмага дип әйтик инде, бу җәмәгать оешмасына нәрсә китерде? Сез үзегез теләп килдегезме? Сезне чакырдылармы? Һәм ни өчен бөтен дөнья татар конгрессы? Алар мине гелешкә чакырып йөриләр. Әйдә килегез инде, әйдә радиодан китәргә тиеш идем инде мин анда барыр өчен. Һәм менә билгеле бер яшькә җиткәч инде, пенсия яшенә дип әйтик, миңа алар тагын тәкъдим ясадылар. Әйдә килегез безгә, әйдә килегез безгә дип. Бөтен дөнья татар конгрессында эшләү минем офыкларымны киңәйтте дип әйтер идем мин. Чөнки мин чит төбәкләрдә, чит илләрдә яшәгән татарларны күреп, алардан гыйбрәт алдым. Аларның телебез өчен ничек зар интизар булып аны сакларга тырышулар, балаларына алар аны эшли дә алмый ул мөхиттә. Менә шушы җәһәттән мин инде үземнең сүзем белән, үземнең чыгышым белән, үземне аннарысын татар кешесе мин шулай димен. Син барып басасың икән, әйтик, чит төбәкләрдә, Рәсәй төбәкләрендә. Син бөтен яктан ялт иткән булырга тиеш. Ир кеше булса, аның шалбары үтүкланган булырга тиеш. Ул тиешле озынлыкта, ботинкалары аның ялтырап торырга тиеш. Кырынмаган килеш әвеш-тәвеш тамашачы алдына, халык алдына чыгарга ярамый. Менә бит татар кешесе дип әйтерлек булырга тиеш. Менә шул җәһәттән инде мин үземдә менә шул таләпләрне үземдә һәр вакыт тотам һәм бөтен дөнья конгрессына мин рәхмәтле. Әйтәләр менә сабантуйлар гына үткәреп йөриләр дип, алай түгел. Сабантуйларны үткәрә дә белергә кирәк. Шулай. Ул үзе дә бик зур нәрсә. Сез бит шактый гына еллар шушы бөтен дөнья татар конгрессының Татарстандагы бүлекләрен җитәкләгән кеше. Мин инде аңлыйм, Россия төбәкләрендә һәм башка чит төбәкләрдә татарларның проблемалары күп һәм аларны хәл итәр өчен шактый көч түгәргә туры килә, чөнки алар еракта һәм башка сәбәпләр бар. Татарстан өчен дә милләт эше, милләт юнәлешендәге проблемалар алар күпмени? Алар каршылыкка чырыймы? Менә мин эшләгән чорда, шушы бүлекне җитәкләгән чорда, мин бераз ризасызлык та белдердем күңелемнән генә.
Әлбәттә, җитәкчелеккә бәрелеп түгел, каршы чыкмадым. Татарстанда проблемалар бәлкем күпмедер дәрәҗәдә күбрәктер дә әле. Без Татарстанга гомумән йөз уңыбызны юнәлтмибез. Ничектер ул читтә кала. Аны мәктәпләр хәл итәргә тиеш кебек, балалар бакчалары хәл итәргә тиеш кебек. Әмма безнең Татарстанда яшәүче татарларыбыз да бик мохтаҗ. Тәрбиягә, мәсәлән, мин әле ата-аналар мәктәбе ачар идем әгәрдә. Ата-аналарны тәрбияләү мәктәбе. Ата-аналардан сорыйлар бит. Укытасыз киләме балаларга татар теле? Бәлки бала теләр иде дә. Ата-ана әйтә, юк, нәрсә кирәк бараның? Менә без бер кая барып чыга алмадык. Менә шул җәһәттән караганда безнең Татарстанда бәлкем күпмедер дәрәҗәдә алар Рәсәй төбәкләрендә таралып яшәүче татарлар, алар чытырдап ябышканнар шул татарлыкка. Менә булган кадәрсен алар сакларга. Без Татарстан ничектер читтәрәк кала. Ягъни булганның кадере юк кебек булып. Читтәрәк кала килә. Бездә бит проблемалар юк түгел. Менә мәктәпкә барасың, менә татар телен интенсив укыта торган мәктәп дип чакыралар инде. Балалар чыгып басасың, балаларга карыйсың. Аларның күзләрендә син үзең аңлау тапмыйсың. Алар синең телеңне аңлап карамыйлар. Укытучылар кертеп утырткан. Менә бездә нинди проблемалар бар. Кайберсе бар мөлдерәп карап тора, ул сине килеп кочаклап ала әле чыгыш ясаганнан соң. Сез инде бу сорауга өлешчә генә җавап бирдегез, әмма ләкин мин бу сезнең фразаны тулысынча укып китәсем килә. Монда инде тәрбия турында да сүз чыкты. Илгәре заманнарда безнең әби бабаларыбыз кызын кияүгә биргәндә, улын өйләндергәндә булачак кияү кәләшнең нәсел-нәсәбен, җиде буынын тикшергән. Һәм бик дөрес юл булган бу. Юкка мини татарда әнисенә карап кызын кыш диләр. Мин бу тәкъбиргә анасына карап улын кыш дип тә өстәр идем әле. Нигә атасына карап түгел? Сез менә бөтенләй беркем дә илтифат итмәгән әйберләрне табып алгансыз, рәхмәт аның өчен. Безнең бит әти кеше гомергә ул дөнья көтүче булган. Ул дөньяны алып баручы, ризык табучы, гаиләнең иминлеген тотучы, төзек тотучы, җирен, бөтен эшен. Әни шул телибезме, без теләмибезме, бала янында, ир баламы, ул кыз баламы янында ул күбрәк була. Һәм әни сүзе күбрәк үтә. Һәм мин бик тә кызыгам. Әтиеңә әйтәм дигән сүзне кертеп җибәрәсем килә хәзер. Хатын-кызларга нинди рәхәт булыр. Менә әтиең генә кайтсын әле, әтиеңә әйтәм дигән сүз. Менә шул җәһәттән караганда без әйтәбез, менә тулы гаиләдә үсмәгән ир бала, ничектер ул әти тәрбиясе күрмәгән ир бала икенчерәк була. Икенчерәк булмый ул. Булмый. Чөнки әнидән барыбер кыз баламы, ир баламы күбрәк ала. Ул рухи азык күбрәк ала. Менә шул рух ягын, тел ягын, башкаларны ул күбрәк ала. Азык төлек ашау шу әлбәттә ул әти кеше бит бер кистереп әйтеп куя да, бар әлбәттә күбрәк сөйләшкән әтиләрдә, әмма әнидән күбрәк керә. Сез шагыйрь буларак та, хатын-кыз буларак та, журналист буларак та бүгенге җәмгыятькә нинди диагноз куяр идегез? Безнең җәмгыять, әйтәләр бит, теге хроник авырулар бар, давалап төзәтеп була торган үткече авырулар бар дип. Хәзергә менә шул безнең үтмәс чир белән чирли җәмгыять. Гомумән мин монда Рәсәй күләм алам. Рәсәй күләм. Без инде шушы Рәсәй күләм урында Татарстан ничектә үзебезне башны югары тотып калырга, ничектә үзебезне милләт буларак саклап калырга дип тырышып, бер якка барып ташланабыз, икенче якка барып ташланабыз. Әмма менә без стратегия турында сөйләбез бит, тактика турында. Безнең ниндидер менә стратегия, гомумән уртак бер стратегия юк. Анда мәдәният министрлыгында, мәгариф министрлыкларында, яшьләр белән эшләү министрлыкларында бөтенесе дә бер йодрыкка тинәлеп, ничектер бер ноктага хезмәт итәргә тиештер кебек минемчә. Аны эшләү реаль микән, юк микән? Әмма әле җәмгыятькә карап, без бит элек ничек иде? Безнең күңел үсә иде, ничектер киләчәккә ышану бар иде, киләчәккә омтылу бар иде. Коммунизм офыгы күренеп тора. Якты киләчәккә омтылу бар иде. Ул коммунизм офыгына ышанудан да булмагандыр. Ничектер халыкның күңеле киңрәк иде. Җәмгыятьнең халыкка күңел мөнәсәбәте икенчерәк иде. Менә халык безнең ничектер гомумән төп халык илтифатсызлыкта калды. Шуңа халыкта бу әйбер тыела бит, менә бу.
әйбер. Кәеф. Урамга чыксаң да, аның йөзендә елмаю күрмисең. Менә минем чит илләрдә булган бар. Алар кара киенгән, мәсәлән, Югославия аерылмаган вакытта ике дәүләткә мәйтәм булар нәрсәгә елмаеп йөриләр икән. Алар гел карадан киенә. Аларның берсендә дә уйга батканлык күрмисең. Без бит хәлит алабызмы, ita алмыйбызмы? Безне менә шул җәмгыять үзе шулай баскан инде. Һәм ул табигый да аның безнең шушындый хәлдә булуыбыз. Әмма нәрсә генә булса да шатланыр әйберләр, үзеңне бәхетле тояр әйберләр, якты киләчәккә ышанырга тиеш кеше һич шиксез. Ансыз бу җирдә яшәүнең мәгънәсе дә юк. Һәм инде әлбәттә гамәл китабына язылып куйган дигәнгә дә инкар итеп булмый. Шул гамәл китабына язганны безнең Мидхәт Миншин бари мәрхүм Худайга шан үзеңдә кымшан дип әйтә иде. Менә шуны Аллаһ Тәгалә үтә күтәрә алмас сынау бирми дип әйтәләр бит инде. Менә шуны безгә җиңел генә күтәреп, якты киләчәккә барып чыгарга насыйп битсен Раббым. Һәм инде якты киләчәк дигәндә һич шиксез менә сезнең белән рәхәтләнеп татарча сөйләшкәндәге кебек теләсә кайсы урында, теләсә кайда барып, татарыма татарча дәшкәнгә миңа татарча җавап биргәнне ишетеп яшәсәк иде. Амин, шулай булсын. Шәмсия ханым, матур теләкләрегез өчен рәхмәт. Сезгә инде иң мөһиме сәламәтлек һәм иҗади уңышлар телибез. Киләчәктә дә әле матур шигырьләрегезне, матур җырларыгызны халкыбызга ишетеп, тыңлап, сөенеп яшәргә рәхмәт сезгә. Рәхмәт сезгә.